Афганистан. Исемең шигъри синең, җирең сихри, кыя ташларың. Изге дуслык бурычын үтәр өчен сиңа китте бик күп якташларым. Кыяларның булмый ак таплары, аларның була тик ак ташлары. Шул ташларны каннарына манып, табутларда кайтты якташларым. 1960 елда якты дөньяга аваз салган Ансаф гомеренең булай кыска булачагын, зур хыялларының шелпәрәмә киләчәген уена да кертмәгәндер. Белә калса шул тиклем яшәргә өмет белән киләчәгенә омтылмас иде ул. Ул зур хыяллар белән, зур өметләр белән яшәйдер. 9-10 классны русча укыйм дип, юридический окура киләчәк армиядан служить итеп кайткач дип, Еркәгә беренче мәктәптә укуын дәвам итте. 2 ел аннан укыганнан соң аны шушы көз көне армия сафларына алдылар. Ул башта Куйбышевта, хәзерге Саратовта заманында служить итте. Анда ул сопровождениедә йөрде. Гомере кыска булгангадыр инде. Башта бөтен Россияны, бөтенләйне ул күреп чыкты. Тимер юлда ул вагон поезд сопровождает итәдер. Аның йөрмәгән җире калмады. Худайның рәхмәте. Әткәсе Әхнәф аганың якын тирә вакытта гүр ясе булачагы да Ансафның төшенә керә. Аның бер вакыт хаты килеп төште. Август айларыдыр инде. Әнкәй, әткәй үлгән икән имеш. Мин кайтырга соңга калганмын. Мин әткәй белән кабергә төшеп кенә бәхилләштек, дип. Ул вакытта әткәй сау сәламәт иде. Авылда бер пожар булып, әткәй кисәк кенә чирләп, ай ярым дигәндә үлеп китте. Менә аның төшенчек тормышка ашты. Әткәй үлде, 9 айдан абый Афганда үлеп кайтты. Алар икесе кабергә төшеп кенә бәхилләштеләр. Ансафның Афган җирендә хезмәт итүен якыннары да белми хәтта. Яшерә ул алардан. Каһәрле сугышта үлеп, туган җиренә табут белән кайтып җирләнгәч кенә аның соңгы хаты килеп төшә. Әнкәй бит инде белмәйдер, Афганистанда служить иткән. Ул тирмиздәмен дип битте, әнкәйне кайгыртмаем дип. Шул үләргә күп әнкәй абый үлеп кайтканнан соң, абый җирләдек. Абый үлгәннән соң хаты килеп төште. Әнкәй күп малларга була инде, мин тирмиздә түгел, Афганистанда служить иттем, Кабулда. Монда хәзер тынычландылар инде. Миңа затлар медаль бишә иттеләр. Без хәзер гортка чыгып йөрибез. Мәзәк монда кызлар пәрәнҗә киеп йөри. Дип, абый үлгәчтән шундый хаты килеп төште. Кайтырга да күп калмады, 84 көн калды приказга дип. Күптән түгел бары тик 5-нче дистәсен генә тутырган гомер юлдашы Әхнәфне ул авыр кайгылардан соң 9 ай дигәндә газиз улын җирләгән 5 бала анасы Хәмирә апага Ходай нинди көчләр биргәндер. Әнкәйгә бик авыр булды инде, бездә дә авыр, ягъни кешегә бит инде. Аның елаган тавышлары минем колагымда күпмеләр йөргәндер. Без әнкәй белән бик озак бергә яшәдек. Шул авыр булгач, чыгып китмәдем, әнкәй кырында калдым инде. Тышлардан жүгереп керә торган аның елаган колагыма ишетелә, йөгереп кергәчтән әнкәй елама, әйбәт кенә утыра. Нәмәгә жүгереп кергән кызым ди торган иде. Юк, әнкәй, бер әйбер онтылган гына дип, мин кире бер чыгып китә торган иде. Акыллы, шибәр, дөрес эшләре, әлдә күзләремдә тора шуның, күз алларымда. Рәхмәт шулай искә алганыгыз өчен, зурлаганыгыз өчен. Безнең күңелдә ул һәр вакыт гел уңган, матур, шибәр булып калсын. Тантаналы митингка Ансаф Нуруддиновның якын туганнары, дуслары, авылдашлары, бөтен Русия хәрби туганлык ветераннарының иҗтимагый оешмасы әгъзалары, Күз авыл совет авыл биләмәсе вәкилләре җыелган иде. Һәр кайсысы үз чыгышларында Кызыл Йолдыз ордены ясе Ансафны күз яшьләре аркылы тик җылы, якты, матур хатирәләр белән искә алды. 1 минут тынлык белән героебыз искә алынгач, бар халык авыл зиратына юл тотты. Истәлеккә чәчәкләр салынды. Күз алдында яшь булып үзе калды, исеме калды. Онытмыкчы, ил алдында бурычын үтәп хәлак булганнарны. Дога кылыйк, рухлары шатлансын.